Хайырлы ирте, Татарстан дәүләт телевидениесенең яңалыклар чыгарылышын башлыйбыз. Студияда Гөлназ Ибрахимова безнең бүгенге чыгарылышта. Уртак борчу берләштерә. Түбән Кама районының Болгар авылы халкы махсус хәрби операциядә катнашучыларга ярдәм итү өчен бөтен чараларны куллана. Яратамны яратам. Казанның Мәскәү районындагы Короленко урамында Яратам исемле яңа яшүсмерләр клубы төзелә. Шәрык базары Казанда 2нче халыкара милли мәдәниятләр фестиваленең пирамидада үткән гала концертыннан безнең репортаж. Чыгарылышыбызны һава торышыннан башлыйбыз. Бу атнада синоптиклар көтелмәгән җылы вәгъдә итә. Россиянең Европа өлешенә актив циклон керә. Шул ук вакытта корлы яңгырда булуы ихтимал. Атна уртасына урыны белән 10 градуска кадәр җылыта. Бу һава торышы пәнҗешәмбегә кадәр сакланыр дип көтелә. Ял көннәрендә дә салкыннар көтелми. Синоптиклар 7-8 градус җылы булыр дип фаразлый. Казанның Мәскәү районындагы Короленко урамында Яратам исемле яңа яшүсмерләр клубы төзелә. Аны кышта ачарга ниятлиләр. Хәзер төзелешнең 80%-тан артыгы башкарылган. Клубның түгәрәкләрендә һәм секцияләрендә 800 кеше шөгыльләнә ала. Программаларны бию, иҗат, 3D модельләштерү, робот техникасы буенча дәресләр булыр дип көтелә. Клубның тышкы бизәлеше безнең ишегалды программасы буенча төзекләндерелгән якындагы йортларга туры китереп эшләнә. Россия президенты Владимир Путин Россия яшьләре һәм балаларының имин, суверен илдә яшәп бәхетле булып үсүен тәэмин итүне төп максаты дип атады. Без сезнең белән демографиядә, мәгарифтә, икътисадта, куркынычсызлык өлкәсендә башкарган гамәлләребез безнең балалар, яшьләр бәхетле булып үссеннәр, имин, суверен илдә яшәсеннәр өчен дип белдерде президент. Түбән Кама районының Болгар авылы халкы махсус хәрби операциядә катнашучыларга ярдәм итә. Кем ничек булдыра? Җылы киемнәр, көнкүреш кирәк-яракларын җибәрәләр. Җыелган чараларга дарулар сатып алалар. Тәм-томнар белән дә сыйлыйлар. Уңган хуҗабикәләр бергәләп токмаш басып шәк-шәк пешерә. Җырлаганда эш тизрәк, җитезрәк бара. Тырыш авыл ханымнары борчуларын күрсәтергә күнекмәгән. Йөрәкләрендә газизләре өчен ут янса да, елмаерга тырышалар. Алар кул кушырып утырырга гадәтләнмәгән. Малайым мобилизациягә эләкте. Авыл халкы бик нык булышырга тотынды безгә. Безнең сүзне бик нык хуплап алдылар. Кемнең улы, кемнең кияүе, уртак борчу мәшәкатьләр Болгар авыл халкын берләштерә генә. Ярдәмчел ханымнар күмәк эшкә алына. Җылы киемнәрне, одеялларны беренче тапкыр иттек. Аннары икенче тапкыр җыелган акчага җылы киемнәр, термобильялар, футболкалар, носкилар иттек. Инде өченче тапкырында менә алып продукциялар пешереп, тагын җылы термозлар заказ иттек. Термозлар белән җылы киемнәр белән тагын өченче тапкырга итәбез. Әле атна сайын шушы халыктан җыелган акчага җыелып әйберләр алып, егетләребезгә җылы киемнәр җибәрәчәкбез. Авыл халкына бик зур рәхмәтлебез. Без бердәм булганда гына, бергә булганда гына җиңеп чыгарабыз. Өй җылысын тойсыннар, терәк тояныч барлыгын белсеннәр өчен авыл ханымнары хәрбиләрне тәм-томнар белән сыйларга булалар. Уңган хуҗабикәләр токмаш басып шәк-шәк пешерәләр. Шушы көннәрдә гуманитар ярдәм солдатларга җибәреләчәк. Гөлия Нигъматуллина, Рафаэль Ракыйпов, Татарстан яңалыклары өчен Түбән Камадан. Ватаныбыз язмышына битараф булмаган, кыюлык, батырлык күрсәтергә, ватаныбызны яклауга әзер булучыларны батыр контракт хезмәтенә кабул итү үзәгендә көтәләр. Ул бер тәрәзә принципы буенча эшли. Бер тәүлек эчендә барлык документларны да рәсмиләштерергә мөмкин. Контракт буенча сорауларга бердәм 117 телефон номеры аша һәм махсус эшләнгән Татарстан геройлары сайтында җавап бирәләр. Исегезгә төшерәбез, Россиядә оборона министрлыгы белән контракт сөргәтләүчеләр саны арта. Ә контракт хезмәтен узучыларның барысы да махсус хәрби операциядә катнашучылар кебек үк ташламаларга ия. Контракт төзегәндә бер тапкыр түләнә торган акча күләме 195 мең сум, махсус операция зонасында булганда ай сайын 204 мең сумнан башлап түләү каралган. Чыгарылышыбызны Татарстанда нәшер ителүче газета журналларда игътибарга лаеклы язмаларга күзәтү белән дәвам итәбез. Сүзне сәхифәнең авторы журналист Миңназыйм Сәфәровка бирәбез.
Хайырлы көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Татар телендәге матбугат күзәтүне дәвам итәбез. Уйнап кара, син дә байырсың дигән баш исемне беренче битенә чыгарып биргән Шәһри Казан газетасы әллә чынлап, әллә шаяртып, уен уйнап байып китәргә була дип расламакчы. Дөрес, бу сүзне журналист үзе дә шулай уйнап, инде бүген кешеләрне уйнатып байыган бер ханымның авызыннан әйттергән. Ләкин ничек кенә булмасын, күпләребез әле кайчан гына пенсионерларыбызның тиз байым дип уен автоматларында бар булганнарның колак кагып кына калмыйча, ширгә сабышканнарын да хәтерлидер. Бала чагымда бабамның улым акча җененнән саклан, ул бик каты суга дигән сүзләрен кинәт кенә байып китәргә теләүчеләр колагына киртләп куясы иде. Тукайыбыз әйтмешли, бары тик эш агачыгына бик юмарт китерер җимеш. Газета күңелгә тия торган тагын бер язма картлык һәркемгә килә дип атала. Газета хәбәрчесе Казандагы бер социаль хезмәткәргә ияреп, ярдәмгә мохтаҗ әбиләрнең язмышлары белән таныштырып чыккан. Хәер, балалары була торып та чит кешеләрдән ярдәм өмет итеп яшәүче кешеләр ни кызганыч авылларыбызда да аз түгел. Шуңа да балаларны чабудан чакта ук михрибанлы һәм мәрхәмәтле итеп тәрбияләргә онытмасагы дип теләгә генә кала. Ватан Татарстан газетасы Балташ районында яшәүче 10 бала әнисе Наилә Галиеваның фотосурәтен беренче биткә чыгарып биргән. Шунысы да бар, Наилә апа гомер биргән 10 баланың 9-сы авылда төпләнеп калган. Газета хәбәрчесе герой ана белән игелекле балалар тәрбияләү, гаилә кыйммәтләрен саклау, туган нигез кадере турында сораштырган. Күңелгә рәхәтлек исти торган язма, укымый калмагыз. Наилә апа һәм аның авылда яшәүче балалары кебек тормыш ямен белгән кешеләр тылсым эзләп беркайчан да багучыга яки экстрасенс яки астрологка бармас инде. Ә менә анда баручылар саны артканнан арта икән. Тылсым эзли җаннар дигән шигъри башасында чыккан язмада моның сәбәпләре күрсәтелгән. Мәрҗани мәчете имамы Ансар хәзрәт Мифтахов турыдан ярып булай дигән: халык диннән ерагая, күрәзәчеләр, экстрасенслар белән шайтаннар идарә итә. Шайтанның ялчылары алар. Шайтан кешене беркайчан да туры юлдан йөртмәс. Бер сүзне дөрес әйтсә, калганнарын бутап йөртер. Безнең халыкта тик торганнан гына багучыга барма, башыңа бәла алма дигән әйтем яшәмидер инде. Тормыштан тәм табып, биргәненә шөкер итеп яшәүчеләрдән булсак иде дигән теләктә, бүгенгә сезнең белән сау булашам, исәнлектә күрешик. Эфирда яңалыклар программасы дәвам итәбез. Шәрык базары Казанда 2нче халыкара милли мәдәниятләр фестивале үтеп китте. Фестивальнең гала-концерты Казанның Пирамида мәдәни күңел ачу комплексында оештырылды. Толырак хәбәрчебез Фәннур Хәсәнов язмасында. Пирамида мәдәни күңел ачу комплексы фестивальнең һәр чарасын киң колач белән каршы алды. Чираттагысы да тулы заллар белән узды. Сәламләү сүзе белән Татарстанның мәдәният министры Ирада Әюпова мөрәҗәгать итте. Кадерле Россия Шарык Казанда Шарык базары халыкара милли мәдәниятләр фестивалендә катнашучылар һәм кунаклар. Сезне кунакчыл Татарстан җирендә ихлас сәламлыйм. Чын күңелдән килгән кунакларыбызга, килгәнегез өчен, дуслык өчен, сезнең иҗатыгыз өчен мәдәният үзе бер дуслык күпере. Шәрык базары Казанда фестивале Кытай, Төркия, Мисыр, Иран һәм дөньяның башка илләреннән бик күп дәрәҗәле кунакларны җыйды. Быел 24 илдән һәм Россиянең 15 төбәгеннән 40-тан артык милли мәдәният вәкилләре чара мәйданчыкларында үз талантларын, осталыкларын һәм эстрада сәнгатенә мәхәббәтен күрсәтте. We have come here, we are representing Embassy of India. Бу фестивальдә катнашуыбызга бик шатбыз. Без бию тәкъдим итәбез һәм ул Россия белән Хинстан арасындагы дуслыкны ныгытыр дип ышанабыз. Потому что мы должны друг друга поддерживать духом. Без бер-беребезгә рух, эш, мәдәният аша көч бирергә тиешбез. Безне максатлар, фикерләү, эшләр берләштерә. Цель, единое мышление, единое понимание в этом деле. Фестиваль иҗади һәм оештыру ягыннан да югары дәрәҗәдә узды. Шулай ук якын тугандаш халыклар арасында ныклы мәдәни күпер булдырды. Фестивальнең Татарстанда уздырылуы символик булуы ассызыкланды, чөнки республикада төрле милләт халкы дус һәм тату яши. Безнең белән Татарстан
Республикасы рәисе Рөстәм Нургач Миңнеханов очрашты. Һәм сүз анда нигездә киләсе елда бу фестивальне матуррак, зуррак, киңрәк масштабта үткәрү турында барды. Димәк, бу безнең өчен тагын да зур стимул, тагын да зур бәя һәм тагын да зур җаваплылык. Инде без бүгеннән киләсе фестивальгә әзерлекне башлыйбыз. Шара программасы 7 көнгә тәгаенләнгән иде. Ялла төркеме концертлары, Башкортстан мәдәнияте көне һәм Казанның Пирамида мәдәни күңел ачу комплексында гала концерт тамашасы. Алга таба фестивальдә яшь башкаручылар бәйгесен уздыру турында да тәкъдимнәр булды. Фәннур Хасанов, Алия Галиуллина, Искәндәр Төмәнов, Татарстан яңалыклары. Чыгарылышыбызны мәдәни тормыш сәхифәсе белән дәвам итәбез. Игътибарыгызга бу атнада узачак чаралар афишасын тәкъдим итәбез. Хәерле иртә, эфирдә мәдәни тормыш сәхифәсе, сезнең белән мин Динә Нишметдинова. Тиздән кызның соңгы аена да аяк басабыз. Ноябрь аенда нинди чаралар һәм спектакльләр көтелә? Әйдәгез бергәләп барлык. Галиәскәр Камал театрында яңа премьера. Игезәк спектакле 4 һәм 5 ноябрь көннәрендә куела. Сюжет эчтәлеге Алтын Урда хакимнәре турындагы ел язмалардан алынган тарихи чынбарлык белән үрелеп бара. Реаль тарих Татарстанның халык шагыйре Рыкаил Зайдулланың иҗади фантазиясына буйсына. Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры кияүләр спектакленә чакыра. Туй алдыннан гына егет белән кыз арасыннан кара мәче үтә. Туйга дип күпме ризык әзерләнгән, күпме кунак чакырылган. Авылдан әби белән бабай да килеп җиткән. Кунаклар һәм әби белән бабай өчен кияүне күрә алырмы? Бу турыда спектакльне карап белерсез. Бүген 30 октябрь көнне Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрында күренекле язучы, Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Тәлгат Галиуллинның 85 яшьлек юбилеена багышланган кичәгә чакырабыз. Чакыру билетларын язучылар берлегеннән алырга мөмкин. Аяз Гыйләшев исемендәге Чаллы Татар дәүләт драма театрында Диләфрүзгә 4 кияү спектакле. Авылның 4 егете дә гүзәл Диләфрүзнең йөрәген яуларга җыена. Әмма кыз үзе аларның кайсысын сайлар? Комедия Туфан Минуллинга хас нечкә юмор белән сугарылган, күңелле, дәртле җырлар белән үрелеп бара. Мәхәббәт сире турында сөйли. Габдулла Тукай музейына чакырып калабыз. Музей 1986 елда ишекләрен ача. Казанның иске татар бистәсенең иң матур биналарының берсендә урнашкан. Экспозиция Тукайның тормыш юлын һәм иҗатын чагылдыра. Биредә бик шәхеснең Петербургта сатып алган крандашлар өчен металл стаканын, фотографияләрен, газета, журналларын күрергә мөмкин. Уважаемые гости, мы рады видеть вас в литературном музее знаменитого татарского поэта Габдуллы Тукая. 29 декабрьгә кадәр Хәзинә милли сәнгать галереясында Харис Абдрахман улы Якупов һәм аның укучылары эшчәнлеген чалдырган күргәзмәгә чакырабыз. Биредә Фәрит Якупов, Зөфәр Гыймаев рәсемнәрен күрергә мөмкин. 11 октябрьдән башлап Милли музейда Сония 1 татар операсы куелуына 100 ел тулу уңаеннан күргәзмә ачылды. Операга кагылышлы фоторәсемнәр, афишалар һәм спектакль программалар белән биредә якынрак танышырга мөмкин. Казанда урнашкан Каюм Насырый музейда үзенә чакыра. Каюм Насырый күпкырлы шәхес, тарихчы, тел белгече, язучы, мәгърифәтче. Музей 2002 елда ишекләрен ача. Экспозицияның нигезен басма, кул язма һәм эпистоляр чыганаклар тәшкил итә. Биредә шулай галим язган китаплар, мәдрәсә дәреслекләре, шәхси архивтан алынган фото, сурәтләр саклана. Бу атнага мәдәният дөньясына кагылышлы яңалыклар шулар иде. Мин Динә Нишметдинова сезнең белән киләсе атнага кадәр сау булашам. Күптән түгел генә Габдулла Тукай әдәби музее бинасында Татарстанның халык язучысы Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Нурихан Фәттахның 95 еллыгына багышланган әдәби музыкаль кичә булып узды. Әлеге тамашаны хәбәрчебез Фәннур Хәсәнов та күреп кайтты. Нурихан Садрилман улы Фәттах татар әдәбиятында тарихи жанрда әсәрләр язуны башлап җибәргән күренекле язучы, тәрҗемәче,
тарихчы. Татар әдәбиятын, мәдәниятын аның исеменнән башка күз алдына китереп булмый. Ул бит беренче тарихи романнар авторы. Аның бит спектакльләре күп куелган. Хәтта ул галим буларак, тел галиме, тарих буенча да хезмәтләре бар. Телнең килеп чыгышы, халыкның килеп чыгышы. Уман бик күп юнәлешләрдә ул эшләгән. Бүген менә патриотизм тәрбияләү бик әһәмиятле темаларның берсе. Нурихан Фаттахның бөтен әсәрләре шул туган илгә, туган җиргә, халыкка мәхәббәт белән сугарылган. Нурихан Фаттах бала чагыннан ук әдәбият белән кызыксына. Мәктәптә укыган чагында ук хикәяләр, шигырьләр яза башлый. Студент елларында халык авыз иҗат әсәрләрен җыя, халык риваятләрен, йолаларын өйрәнә. 60-нчы еллардан башлап Нурихан Фаттах үзенең төп игътибарын тарихи әсәрләр язуга юнәлтә. Ул бик сабыр, бик тыйнак, бит кыйгылы бит булмаганы. Ул бик тавыштан сызгына кеше, ләкин бит аның әсәрләре тавышлы. Аның һәрбер әсәре дә тавыш кузгатты. Шул мәгънәдә инде ул кыю иде. Ул милләтнең каһарманы булып санала иде. Bütün ziyalılar, artistler, kompozitörler ona saklanıp kalıyorlar. Bana şu şakayı ulaşıyor. Onun en birinci eseri bahas kozgattı. Sizin şenisik degen romanı üniversite studentleri durumdayım. Bütün kişi şakattığında anasının onun şol kozgatkanı idil suğa katırır. Sızıratırgan ruhlar indi ol tarihi eserler. Ol şoğuşu kozgattı. Bahas kozgattı. Шул мәсьәләдә ул бик кыю. Язучы балалар әдәбиятында һәм әдәби тәрҗемә өлкәсендә дә мирас калдыра. 11 рәсем ул сызгатырган укулар китапның беренче томының иллюстрациялары. Бу минем шәхси стилем, менә брызгизм, шәшәрәтү стиле дип атыйм. Башта бит күз алдымда, башымда күрдем бу образларны. Алар миңа ничектер шундай туманнан чыгып торалар кебек, шундай төшендә кебек күренде. Нурихан Фаттахны укыйлар, аны яраталар. Һәм менә аның китаплары чыгу, укылу, җәмәгатьчелекнең истә тотуы минем өчен билгеле бик рәхәт, сарымай булып ята. Нурихан Фаттах 1965 елдан бирле СССРның Язучылар берлеге әгъзасы, 2004 елның 18 февралендә Казанда вафат була. Фәннур Хасанов, Алия Галиуллина, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. Татар халкының күренекле шәхесләренә багышланган проектны дәвам итәбез. Бүген сүз тарихчы, филолог, педагог Хөсәен Фәйзханов турында. Быел күренекле мәгърифәтченең тууына 200 ел. Шул уңайдан Россиянең төрле шәһәрләрендә аңа багышланган чаралар уза. Хөсәен Фәйзхановның тормышы белән Татар энциклопедиясе һәм төбәкне өйрәнү институты директоры, профессор, академик Искәндәр Гыйләҗев таныштыра. Тарихчы, филолог, педагог Хөсәен Фәйзхан улы Фәйзханов 1823 башка мәгълүматлар буенча 1828 елда Сембер губернасының Кормыш өязе, хәзер Түбән Новгород өлкәсенең Пилнә районы Сафаҗай авылында крестьян гаиләсендә туа. Хөсәен әүвәл Сафаҗайда, аннары Казан артындагы Түбән Бәрәскә авылында дини белем ала. 1848 елдан мөселман мәгърифәтчеләре Мөхәммәд Кәрим әт-Тәкәниши һәм Таймурат бин Мөхәррәмнәрдә укый. 1850 елда Шиһабетдин Мәрҗани үз мәдрәсәсенә кабул иткән 70 шәкерт арасына эләгә. Шулай итеп Хөсәен Фәйзхановның рухи остазы һәм мугаллиме, шәхес һәм галим булып җитешүенә гаять зур йогынты ясаган кеше, ислам диненең татар җәмәгатьчелегендәге роленә карата прогрессив карашлары белән танылган илаһият белгече һәм галим Шиһабетдин Мәрҗани үзе була. Шул елларда мугаллименең тәкъдиме белән дип уйларга кирәк, Фәйзханов Казан университетының шәрқиятчы галимнәре Березин һәм Казимбек белән хезмәттәшлек итә башлый. Озак та үтмәстән 1854-55 елларда Казан университетының шәрык бүлеге Санкт-Петербург университетына күчерелү белән бәйле рәвештә ул Россия башкаласына китә. Аны бирегә университетның яңа оештырылган шәрык телләре факультеты деканы Казимбек чакырып китерә. Бу чорда Хөсәен Фәйзханов
империя башкаласында эшләүче атаклы шәркиятчы галимнәр. Дорн, Вильяминов, Зернов, Броссе, Куник белән актив аралаша. Әмма Санкт-Петербург университеты штатына урнашканда каршылыкка очрый. Халык мәгарифе министрлыгы укытучылар арасына рус булмаган гади халык вәкилен кертергә теләми. Бары тик факультет җитәкчелеге һәм студентларның таләбе, кат-кат язылган үтенечләре нәтиҗәсендә генә Фәйсхановка Башкала университетында лекцияләр уку хокукы бирелә. 1858 елда Галим Фәннәр академиясе йөкләмәсе буенча Мәскәүдә Тышкы эшләр министрлыгы архивында сакланган урта гасырлар төрки телле документ текстларының тасвирламаларын төзи. 1860 елда Рус археология җәмгыяте кушуы буенча Касым шәһәрендәге татар зиратының кабер ташларындагы язуларны күчереп ала. Хөсәйн Фәйсханов тарафыннан табылган 29 эпиграфик текст Касым ханлыгы тарихының чыганак базасын бик байыта. Бер үк вакытта Петербург университетының китапхана фондларында сакланган гарәп кулъязмаларының, шулай ук татар халкы, Казан һәм Кырым ханлыклары тарихы буенча материаллар җыю һәм тасвирлау белән шөгыльләнә. Беренчеләрдән булып татарларның килеп чыгышы буенча тикшерүләргә керешә. 1862 елда литография ташбасма ысулы белән татар теленең кыскача грамматикасын бастыра. Татар мәгърифәтчеләреннән беренче булып Европа мәгарифе алымнарын татар мәгариф системасына кертү зарурлыгы турында нәтиҗә ясый. Дин нигезләрен дөньяви фәннәр белән бергә укытуны тәкъдим итә. Бу турдагы фикерләрен Ислах әл-Мөдәррис мәктәп реформасы хезмәтендә аңлатып яза. 1860 елларда татар телендә газета яки журнал чыгару зарурлыгы фикеренә килә. Хезмәтләре Касым, Казан, Кырым ханлыклары тарихына, төрки филологиясенә һәм Болгар эпиграфикасына карый. Хөсәйн Фәйсхановның тикшеренү нәтиҗәләре Владимир Вильяминов Зернов һәм Шихабетдин Мәрҗәнинең фундаменталь хезмәтләрендә урын ала. Киеренке тормыш рәвеше һәм Санкт-Петербургның дымлы һавасы галимнең сәламәтлеген тиз какшата. Ул 1866 елның 28 августында вафат була. Туган авылында җирләнә. Хөсәйн Фәйсхановның инесе тарихчы, филолог, тәрҗемәче, публицист, татар икътисади фикеренә нигез салучыларның берсе Габдел Галлам Фәйсханов шулай ук үз заманының иң күренекле зыялыларыннан була. Сафаҗай авылында Хөсәйн Фәйсханов урамы бар. Авыл мәктәбе һәм музей Галим исемен йөртә. Хөсәйн Фәйсханов исемендәге премия һәм аның хөрмәтенә медаль булдырылган. 2004 елдан бирле ел сайын Фәйсханов укулары фәнни-гамәли конференциясе уздырыла. Түбән Новгород шәһәрендә Хөсәйн Фәйсханов исемендәге Ислам институты эшли. Хөрмәтле телевизор караучылар, берничә минуттан эфирыбызны Хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Анда безне ниләр көтә, белешик әле. Хәерле иртә, Эльза. Хәерле көн исәнмесез. Әлбәттә, сез беләсез, Хәерле көн Татарстан тапшыру геройлары республикабызның горурлыгы, шул исәптән мәдәният һәм сәнгать өлкәсендә шөһрәт казанган кешеләр. Тапшыруыбызның бүгенге чыгарылышы Галиәскәр Камал театры артисты, үзенчәлекле шәхес, замандашыбыз Илдус Габдрахмановка багышлана. Безнең белән калыгыз. Рәхмәт, Эльза, димәк, түземсезлек белән көтәбез. Бүгенге яңалыклар чыгарылышы тәмам. Без яңалыклар иҗат төркеме сау булашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Исән, имин булыгыз.